Assalamu alaikum, qadrli do'stlar. Huzur TV'da sizning bilan men Rezida Salaxova. Bugun bizda qonaqda Quyoshli oila boshlig'i, jurchi, jurlar avtori Ilgiz Shayxraziyev. Ne uchun Quyoshli oila deysizmi? Bu sirni biz topshiruvimiz borishida ochiqlarmiz. Xayrli saatda. Ilgiz, assalamu alaykum, nish xallaring? Va alaykum assalom. Allohga shukr, barisi da yaxshi. Yaxshi. Mana sening sheshingga, bigrakda soqolingga qarash, shunda kayf ko'tariladi. Mana shu 30'indagi sheshlaring, soqollaring senga turmush barishida, balaki chag'ingda bigrakda uloqda soqoling bo'lmagandir endi belgili. Shesh desang, turmushingda nindidir og'irliklar, qiyinliklar ketirmadimi? Boshqalardan ayrilib turibmi? Alla kirisincha nindidir ustunliklar beraydimi? Мен аны белек шоқта инде ничектер әзрәкне кыйынсынганмындыр да бәлки. Тик мине урамда да, мәктәптә дә алай бик кыйырсытучылар булмады. Кыйырсытучылар булмайды, юк. Бәлки үземне тота белгәнмендер, бәлки дусларым мине хөрмәт иткәндер. Алай юк иде. Мин бит абылай үзем мин кешеләрне яратам, кешеләргә яхшылык китерергә яратам. Аларны куандырырга яратам. Менә күрдең, синең кайфыңны күтәргәнмен. Үзеңнең йөзең белән. Димәк, бу бик яхшы күренеш. Шулай синең малаең да бит шундый төсләйме? Улысымы әле ул? Әйе, беренче малаем Хаким миңа ошаган. Минем кебек. Ул миңа калса, ул синнән дә бакыррак димме? Аның Әйе, минем бит кайлы кашлар ак, аның кашлары да шундый рыжий. Рыжылар шундый үзгә кешеләр бәхетле булалар диләр бит. Бәхетле булсын инде, Алла бирсә. Бәхетле инде без бәхетле. Аллаһка шөкер. Илгиз, Коръәннең Ибраһим сүрәсендә Дахи Раббыгыз сезгә белдерде. Әгәр нигъмәтләремә шөкр итсәгез, нигъмәтләремне тагын да арттырырмын. Әгәр дә инде күферлек кылсагыз, минем газабым бик каты булыр дигән. Син бүгенге көндә үзеңнең менә шушы бүгенге тормышыңа шөкр итеп яшисеңме? Әлбәттә, әлбәттә. Аллаһка шөкер, барысы да яхшы. Тыныч, илебез тыныч. Сәламәтлегем Аллаһка шөкер бар. Балаларым шуга бириләр. Аллаһка шөкер, барысы да бөтенсенә шөкер генә кылып яшим. Әлбәттә, барбыр кеше җанына нәрсәдер кирәк инде ул. Булай булсын иде, тегеләй булсын иде. Теләк хыяллар булырга тиеш бит инде. Хыяллар булырга тиеш. Тик хыялланыр алдыннан мен башта шөкер кылам. Анарсын инде бер нәрсә сорыйсың инде берәр Bentley, Mercedes. Bentley алырга хыялланасыңмы? Юк, миңа калса бу сиңа хас хыяллар түгел бугай. Син шаярасың. Аны хәтле Bentley юк түгел, но бар бер Mercedes булса җитәр. Әзрәк кенә теге матур тормыш бар бер хыялда бар инде әзрәк кенә. Иҗатыңа кагылышлы хыяллар, теләкләр, Иҗатыңа максатлар. кагылышлы хыяллар, теләкләр. Ну, иҗат гомумән ул безнең хыялыбызның гомумән кешелек өчен иҗат дигән бер хыялның бер өлеше дип әйтергә мөмкин дә була. Чөнки ул иҗат иткәндә кеше шулайрак булсын иде, тегеләрәк булсын иде дип иҗат итә бит инде. Менә минем хыялларым, ул Bentley-ларым, ул матур тормышларым иҗатымда чагыла. Аңлашылды. Гаиләңә тагын күчигәле. Сезнең фотоларга гына караганда да ничектер менә барыгыздан да нур бөркелә, кайф күтәрелә, субханалла дип генә карыйбыз. Гаиләң турында сөйләле тагын да. Хатының шулай ук иҗат кешесе, фотограф ялгышмасам? Әйе, минем хатыным фотограф, фотоларга төшерә, эшли бүгенге көндә. Нәрсә инде? Ике бала үстерәбез. Беренчесе 4 яшь Хаким, икенчесенә 1 яшь Гаяз. Нур балкып торадыр инде, белмим инде алай әллә нәрсә тырышмыйбыз. Тыныч кына яшибез инде. Ярас, субханалла. Хатыныгыз инде эшли дисез, балагызга 1 генә яшь? Юк, ул бит инде эшли дип көн сайын эшкә йөрми инде ул. Аны чакыралар, ул фотога төшерә, фотосессиялар оештыра. Ул эшкә киткәндә мин карыйм балаларды, мин эшкә киткәндә хатын карый, әйе шулай. Икегезнеке бергә туры килсә? Икебезнеке бергә туры килсә, кемдер Ну, яисә әби килә инде безгә Балташтан, минем әбием чөшче була инде. Килә яисә бер дустыбызга, безнең әле сеңелләребез, инләребез бар монда Казанда укыйлар. Аларны әзрәк кенә эшкә йөгәбез, әйе.
Демәк, хатыныгыз Балтачтан, син үзең? Мин үзем Шалдан. Шалдан. Әтәңнәрең Шалдан дип бүгенге. Әйтәйнем Шалдан ай. Хаким бирә гаязны сагынып яшиләр инде Шалда. Стаганалар инде еш кайтып булмый кызганча каршы. Ну, кайтабыз барыбер. Әниләр дә үзләре дә киләләр безгә. Ярар, без сөйләшүебезне бераздан дәвам итәрбез. Әйдә, даими сәхифәбезгә хозурланыйк әле. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта Илгиз Шәйхразиев. Илгиз, синең иҗатың шулай да бик үзгә. Сине татар Тимберлейк дип тә йөртәләр. R&B, фанк стильләрендә дә, юнәлешләрендә дә иҗат итәсең. Шулай да үзеңнең төп юнәлешең дип нәрсәне саныйсың? Нинди стильне? Стильләрдә булай үземне дөресен әйткәндә кысмыйм. Мин үз вакытында бик күп жанрлар, бик күп стильләр тыңладым. Һәм шул стильләрне үземне шул стильләрдә ничектер үземне күрәсем килә кайчакта. Һәм килеп чыгамы, килеп чыкмыймы ансы инде икенче хәл, барыбер ничектер үземне кысасым килми. Булай да җырлап карыйсы килә, икенчеләй дә музыканы ничектер теге стандарт булмаган, бәлки нидер бер жанрларга һәм үземнең әйтәсе килгән сүзләрне шулай төрлечә әйтәсе килә. Син әйтерсең, син әйтәсең килеп чыгамы, юкмы дисең, синең килеп чыгар. Тамашачы моны кабул итә аламы? Татар менталитеты моны кабул итә аламы икән? Татар менталитеты безнең авыр инде, ансы аңлашыла, без әзрәк консерватив. Безгә менә булай булсын, татарча булсын, милли булсын, әйе. Тик минемчә бүгенге көндә, бүген безнең дөньябыз шундый кызыклы, шундый күңелле, шундый зур һәм шундый төрле, һәм без татар милләте үзебезне алай ябырга тиеш түгелбез. Без кысарга тиеш түгелбез. Без ачылырга тиешбез, дөньяга аваз салырга тиешбез. Әгәр дә без үзебезнең ысулларыбыз белән генә әйтә башлыйбыз икән, безне аңламаска мөмкиннәр. Әлбәттә, мин тимим безнең Илһам Абушакировларга, безнең татар халык җырларына. Тимим дип инде алар менә безнең менә шунда өстә йөзек кашлары, аны инде бер кайда алып китеп булмый, алар безнең бар. Тик барыбер безнең бар әле тагын шундый жанрлар: эстрада, поп-музыка, булсын рок, рэп, аларны анда инде без менә мөмкин анда инде әзрәк кенә похулиганить. Менә шул инҗе җәүһәрләрне, халык җырларыбызны үзгәртеп җырлаучылар да бар дип. Менә сез моңа ничек карыйсыз? Бу яхшы эшме бу, тиешле эшме бу? Әгәр дә син үзеңне менә мин халыкчан җырчы, мин халык җырын җырлыйм дип башкарасың икән, үзеңчә бузып башкарасың икән, димәк, ул минемчә ул бик әйбәт түгел. Әгәр дә син менә тыңласагыз тыңлагыз, тыңламасагыз тыңламагыз, бу минем генә шундый бер шундый караш дип кенә бик җитди яктан үзеңне тәкъдим итмисең икән, ул яктан бәлки буладыр да. Яшьләр күпме җырлыйлар халык җырларын, буларны кем ишетә, кем ишетми. Әлбәттә бар безнең телевидение, әлбәттә бар безнең радио, анда бар акыллы кешеләр, алар ул җырны яисә кертә, яисә кертми. Шулай дип саныйсың син, әйме? Акча түләп кертү мәсьәләсе бар. Акча түләп кертсәләр, инде бу акча түләгән кеше гаепле түгел моңа акча алган кеше гаепле. Шулай да альтернатив музыканы кабул итүчеләр бүгенге көндә бар дип саныйсың син, әйме? Бар, әлбәттә бар. Татар альтернатив музыкасы. Татар альтернатив музыкасын. Беләсеңме, мин әйтә алам, яшьләр ул яктан бик ашык. Яшьләр. Алар үзләренә бик күп информация алалар. Ул булсын безнең татар халкы өчен гадәти булмаган жанрларны да алар кабул итәләр. Шул ук безнең Әлфия апаларыбызны, Илһам абыйларыбызны бөтенесен кабул итәләр. Менә соңгы бер 6-7 елда миңа калса шулай татар яшьләре үзгәрде, ничектер ачылдылар бөтен дөньяга, шулай бит? Әлбәттә. Сез карагыз, безнең Казаныбызда
бүтін дөньяга аваз салып, нинди фестивальләр, нинди спорт ярышлары уза. Без Казан гөрли, Казан яна кайный, һәм бүтін дөньяга аваз сала. Һәм шул ук яктан без иҗат ягыннан да, ул булсын кино, фильмнар булсын, ул бу спектакльләребезнең безнең күптән инде әле уже чабалар, очалар, алар безнең теге татарча гына жанрлар түгел спектакльләрдә. Ул булсын Тинчурин театрында, ул булсын Галискат Камал театрында. Экспериментлар күп. Киләләр чит илдән режиссерлар пьесалар, чит ил пьесаларын куялар. Нишләп без җырларыбызда да шулай, моңыбызда, музыкабызда шулай экспериментларга бай түгел кызганча каршы бүген. Дөрес фикер бу, рәхмәт. Илгиз, менә син бит инде диндә кеше, намазлар укыйсың. Күп кенә кеше моны рекламалый, бөтен җирдә сөйләп йөри. Миңа калса бу кирәкле әйбер түгелдер. Менә син киресенчә үзеңне рекламаламыйсың, ул өлкәдә шулай да сорыйм әле, дин синең тормышыңда нинди урын алып тора? Дин әлбәттә иң беренче урында, чөнки динсез бик авыр яшәү. Андай этап булды. Ничек әйтергә, рекламалап, ул бит инде минем шәхси тормышым. Ул минем һәм Ходай Тәгаләнең, Аллаһ Тәгаләнең арабызда булган мөнәсәбәт. Ул мөнәсәбәткә кеше дә кагылмый, ул мөнәсәбәткә балалар да кагылмый, гаиләдә кагылмый. Ул менә минем һәм Ходай Аллаһ Тәгаләнең арасында булган мөнәсәбәт. Хатыныгыз? Хатыным да диндә, барыбыз да диндә. Балаларыгызга да шундый ук тәрбия бирергә тырышасызмы? Дин нигезләрен. Тырышабыз инде, әлбәттә, Аллаһ әкбәреңне әйт, бисмиллахны әйт, барысын да өйрәтәбез. Динсез яшәү авыр, андый периодта булды дидең. Ничек итеп дингә килдең? Сине Гөлинә дингә алып килдеме, әллә инде син Гөлинә белән очрашканчы ук дингә килгән идеңме? Һәм аермасы нидә? Мин Гөлинә белән очрашканчы инде дингә килгән идем. Ничек булды? Мин аны уйлап караган бар. Минемчә, без бергә үскән дустым Илназ Гатин, без бергә үстек бер подъездда. 19 яшьтә ул яман шир белән үлеп китте. Миңа да 19 иде, аңа да 19 иде. Шул нишләп шулай булды микән? Мин дә үлсәм була бит, ул бит үлем менә минем янымда булды. Һәм ничектер мин шулай уйланып, кем мин, кая мин барам, ни өчен мин барам, кемгә мин кирәк, дөрес юлдан бараммы? Мин кемгә кирәк, дөрес юлдан бараммы мин, нәрсә була мин, нәрсә көтә. Әгәр дә үлеп китсәм мин, нәрсә әйтәм мин Аллаһ Тәгаләгә, барыбер ышанып бар бит ул нидер бер теге фитри иман. Соңнан мин ничектер үземне эзләп шулай дингә кіріп киттем инде. Миңа очрады бик яхшы бер кеше, ул миңа шулай теге сөйләп, дин турында инде бер риваятлар сөйләп, мин шулар белән кызыксынып һәм үземне шушы дин юлында таптым. Аермасы буларак нәрсә инде? Син Аллага ышанмаганда, син ничектер эленеп торасың. Бәлки эленеп тормыйсың да, син ышкынган һәм җил сине кая өрә, син шунда очасың. Син ышанганда, иң мөһиме минемчә, ышансаң син әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә, ислам динендә булсаң, безнең ислам динебез камил, син ышанасың, нидер бер макарон башлыгына түгел, чөнки Америкада бит бар макаронный бог, бар анда ул официальный дин. Мин ышанам Аллаһ Тәгаләгә, шушы дөньяны бар иткән, барыбызны бар иткән, ризык биргән, рәхмәтле, рәхимле затка ышанам. Субханалла. Менә дин темасын кузгаткач, синең бит иҗатыңда дини юнәлеш тә бар. Син менә шул юнәлешең турында сөйлә әле, һәм әлеге дини юнәлеш иҗатыңның башка юнәлешләренә, стильләренә каршылыклар тудырмыймы алар менә? Бәрелешмиме алар R&B белән, мәсәлән, безнең Нәшидләр, мәсәлән. Нәшидләр, Мин хыялы кеше үзем. Хыялларга яратам. Дини җырлар булса, анда инде әлбәттә үзенең бер нормасы бар. Үзенең бер ни буенча барырга тиеш. Ул дини җырларда һәм кайбер халык җырларында анда инде
бик сак булырга кирәк. Тегеләрендә ансы инде бүтән юнәлеш, мин сезгә әйттем, әзрәк кенә үзеңне Иркен тотсаң да була. Тотсаң да була, әйе. Дини җырларга мин ничек килдем, әлбәттә, мин дин белән кызыксына башлагач, үземне диндә күрә башлагач, мин бит иҗади кеше, мин эзли башладым мөнәҗәтләр, безнең татар халык мөнәҗәтләре. Анда мин таптым шундый күп, беренчедән күп мөнәҗәтләр һәм икенчедән тирән фәлсәфи уйларга бай фикерләр. Аларны бит әле беләсезме, 100 генә ел элек түгел, 200, 300, 400 ел элек, бәлки күптәнрәк тә иҗат иткән халык, буларны инде халык алып килгән, кемдер бәлки сүзләрен дә әзрәк үзгәрткәндер. Менә шундый бриллиант. Әйе. Һәм син шул бриллиантны башкарганда үзеңне илгиз дә дип тоймыйсың. Менә шундый нидер бер үзеңне бер ни булып тоя башлыйсың, бер мостик. Беләсеңме, күпер. Ягъни үткән заманнан бүгенгә. Үткән заманнан бүгенгә менә шул халыкларның авызыннан үткән, йөрәгеннән үткән, җаннан үткәнне мин дә җаннан үткәрәм, беләсезме? Һәм аларны башкарганда миңа беренчедән ошый аларны башкарырга, икенчедән мин халыкның реакциясе ошый. Ничек аларны кабул итә. Шулай итеп мин мөнәҗәтләр белән кызыксынып киттем. Аннарсын инде мөнәҗәтләр әзрәк кенә теге кимегәч дип әйттем, инде барысын да башкарып үткәч, мин инде үзем дә иҗатта башладым. Нәшидләр, мөнәҗәтләр, без егетләр белән, Илмир Ямалов белән иҗат иттек бер-ике яхшы мөнәҗәт. Шулай менә шулай барабыз инде. Көйін язасыңмы сүзләренне? Көйін дә, сүзләрен дә язам. Кайчакта була мин көйін каяндыр табам. Мәсәлән, Мәүлид дигән нәшид бар, ул Ныгай нәшиде. Без инде аның сүзләрен әзрәкне үзгәртеп, яраклаштырып башкардык. Аны Ныгайлар да ярата, мине чакыралар, Мәскәү Ныгайлары, мәҗлес сай мине чакыралар. Безнең татар халкы да ярата. Гомумән ул бик удачный килеп чыкты минемчә. Субханалла. Менә Мәүлид дигәннән киләсе сәхифәбездә нәкъ менә Мәүлид кичәсе турында сөйләшербез. Әйдәгез әле тукталып алыйк. Мәүлид дигән сүзнең мәгънәсенә тукталыйк әле башта. Мәүлид дигән сүз ул туу вакыты дигәнне аңлата. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның туу вакыты Рабигул Әүвәл айының, теге мусульман календаре буенча санаганда, Рабигул Әүвәл айының 12нче төнендә Мәккә шәһәрендә дөньяга килә. Менә Мәүлидне күп кенә менә теге безнең кайбер яшьләребез арасында да кайбер кешеләр аны бидгат дип әйтәләр. Ягъни ислам динендә аны ясатылмаган. Пәйгамбәрбез заманында бәлки ул булмагандыр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вафат булгач күп кенә әйбер Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям заманында булмаганны. Onlara şeriatga qarshi kelgan narsani biz iterga hech ham xayrli deb aytar edim. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana shu Mavlid kechasida tug'ash Suvayba degan bir qil xotin shuni aның турында ишетеп ала. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның иң якын булган бер дошманы була аның Абу Лахаб. Аның агасы була ул. Русча әйтәләр дядя дип инде. Шуңа барып әйтә, ул Суайба аның кылы була, Абу Лахабның. Ул сөйнешеннән сөйнеп Суайбаны азат итә. Һәм халыкны җыеп bir бәйрәм оештыра. Минем Энем туды дип, белмәнлек туды дип.
Ләкин менә шушы Әбу Лахаб Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә гомере буе дошман булып, аңа каршы булып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә зарар китерергә тырышкан бер зат була ул. Хатыны да шулай ук. Аның турында, алар турында аерым сүрә иңә. Алар җәһәннәмдә буласы турында Аллаһ Тәгалә хәбәр бирә, алар исән булган вакытта ук. Сүрә аерым Әбу Лахаб турында, аның хатыны турында аерым бер сүрә Мәсәд сүрәсе дип атала. Менә шушы Әбу Лахаб вафат булгач, аны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тагын бер агасы ул мөселман була, Габбас төшендә күрә. Һәм әйтә, ничек итеп Аллаһ Тәгалә сине анда каршы алды, ничек? Көнен төнен газапта мин ди. Көнен төнен мин газапта ди, әмма бер дүшәмбе көнендә Аллаһ Тәгалә минем газабымны киметеп ала ди. Ни өчен? Чөнки дүшәмбе көнендә Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм туган. Һәм ни өчен ул миңа киметә? Чөнки мин ул көндә бик каты сөендем аның туганына ди. Шуңа күрә ул аны миңа киметә ди. Әгәр дә шушы Аллаһ Тәгаләнең ерак булган бәндәсе күфр иясе дип әйтәләр инде андый кешене. Аллаһтан ерак булган бәндә сөенеп, шул сөенеше аркасында җиңеллек алгач теге дөньяда, ахирәттә. Без мөселманнар сөенсәк ничек булыр микән дигән сорау туа. Әлбәттә без сөенергә тиеш. Ул бит галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ничек без аңа сөенмәскә тиеш? Аллаһ Тәгалә бөтен галәмнәрне коткарыр өчен Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмне җир йөзенә безгә рәхмәт буларак индерде. Без сөенмәскә тиешме аңа? Сөенергә тиеш бит инде. Аннары Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Мин дүшәмбе һәм пәнҗшәмбе көнне ураза тотам. Дүшәмбе көнендә ураза тотам, чөнки мин ул көнне тудым диде. Шушы хөрмәтенә диде. Үзенең туу хөрмәтенә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ураза тоткан. Без аның туу хөрмәтенә аңа касыйдәләр әйтәбез, дугалар кылабыз. Әйе, мәҗлесләр үткәрәбез. Шәригатькә каршы киләме, юкмы сорау? Юк. Килми икән, нәрсәгә кычкырып җиргә? Бидгат дип. Булмаган нәрсәне. Без бит анда әллә нинди теге мәҗүси гамәлләр башкармыйбыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салаватлар әйтәбез. Аңа дугалар кылабыз. Бетте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең үләчәген белгәнме юкмы? Аллаһ Тәгалә үзе Коръәндә әйтә: Бер җан иясе дә белми кайчан үләчәген. Ягъни Луқман сүрәсендә Аллаһ Тәгалә шуның ахырында әйтә: Бер җан иясендә белми кайчан үләчәге һәм кайда үләчәге. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә белмәде. Ләкин бер ничә сәгать үлер алдыннан аның янына килә Газраил алейһиссәләм. Аллаһ Тәгалә җанын алырга кушты. Но Мухаммадның рөхсәте булмаса алмады. Бердән бер пәйгамбәр кемгә килеп фәрештә рөхсәт сорады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Карагыз аның хөрмәтен. Карагыз ничек Аллаһ Тәгаләне хөрмәт иткән, ничек аның дәрәҗәсен күтәргән. Һәм әйткән: Иннәка лa'ала хулуқин азим ди Коръәндә Аллаһ Тәгалә син иң биек әхлак иясе диде. Менә бу зур дөньяны Гали радиллаһу анһу әйтә шушы аят турында. Аллаһ Тәгалә кичкенә диде, аз диде. Кичкенә генә шушы зур галәмдә яшәгән кичкенә генә Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмне Аллаһ Тәгалә биек дип атады диде. Сез аның дәрәҗәсен аңлыйсызмы ди? Ул бит бер галәмгә генә түгел, барча галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән. Галәмнәргә җибәрелмеш рәхмәт Расулы Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына үлем фәрештәсе Газраил үзе килеп рөхсәт сорый. Ярыймы синең җаныңны алырга ди. Ул аңа рөхсәт биргәч кенә Расул саллаллаһу алейһи ва сәлләм вафат була. Шуңа күрә анда шундый зур хөрмәткә ия булган Расул саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә без ничек хөрмәт итмәскә тиеш. Аның
туган көне дип түгел бит. Аңа хөрмәт изеннән бу җир йөзенә шундый зур мәртәбәле биек Аллаһның яраткан бәндәсе галәмнәргә җибәрелгән пәйгамбәр җир йөзенә килеп сөенеп Мәүлид бәйрәмен үткәрәбез. Шуңа күрә алар бер-берсе белән бәйле. Аллаһ та разы булсын. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта җырчы, җырлар авторы Кояшлы егет Илгиз Шәйхрәзиев. Илгиз, сөйләшүебезне дәвам итеп, шундый сорау бирәсе килә. Бүгенге көндә син үз юлыңны таптым дип саныйсыңмы? Әле син һаман әллә эзләнүдәме һаманда? Кеше һәр вакыт эзләнүдә булырга тиештер дип уйлыйм мин. Иҗат кешесе бигрәк. Иҗат кешесе бигрәк тә бәлки. Мин барам инде шушы юлдан. Аллага шөкер дип. Әле бик авыр кыенлыклар әле булганы юк, очраганы юк. Ул инде бәлки очрыйлардыр да, мин аларны үз башым белән, үз аңым белән аңлап, Ходай ярдәме белән шушы юлдан барам инде мин. Тик барыбер эзләнүдә инде, әлбәттә, сораулар бар, кайчандыр җаваплары да туры килә. Кайчакта җавап бар, сорау әле бирелмәгән. Берничә елдан соң сорауын да бирәсең, җавабы да туры килә. Беләсең, менә шулай итеп шул җавапларны күрә белсәң, Ходай җибәргән, ничек дип әйтим, знакларны күрә белгән кеше бит бәхетле кеше бит ул. Син шул Ходай җибәргән ниндидер ырымнарны, знакларны таный белә торган кеше дип саныйсың үзеңне? Ну, таныйбыз инде. Мин булай үземне әллә нәрсә бик акыллы кеше дип хис итмим. Кайчакта таныйбыз да, кайчакта бәлки ялгышабыздыр да. Без бит кешеләр алай дүрт аяклы ат табына ди бит. Әйе. Шуңа күрә аяклыгына. Без ике аяклыгына абынсак җыгылабыз. Шулай. Тик җыгылгач барыбер тора белергә кирәк. Әйе, иң мөһиме. Илгизсез гаиләдә 3 ир-ат бит инде. Әйе. Син, 2 малайың. Гөлинә арагызда бердән бер хатын кыз. Ул сезнең өчен ул кем? Терәкме, ул илһам чыганагымы, матурлык үрнәгеме? Сөйләгез әле Гөлинә турында. Гөлинә ул безнең өчен әни иң беренчедән. Әниебез, икенчедән әлбәттә ул минем хәләл җифтем. Өченчедән ул безнең дустыбыз. Дүртенчедән ул безгә ярдәм итә. Ул белә кайда нәрсә ята. Без өчебездә инде әле беренчесе бик, икенчесе бик әле нәрсә эзләми. Ну, без нәрсәне югалтсак, иң беренче әни минем футболка кайда. Инде? Әйе. Әни бит бөтен нәрсәне дә белә торган кеше дип. Чөнки ул футболкамы яисә штанмы мин салган җирдә булырга мөмкин түгел. Әни аны җыеп куйган инде. Әйе. Димәк, син артыңнан җыеп йөрмисең? Юк, җыям инде. Мин аны җыеп бәлки куямдыр, бәлки дөрес җиргә куймыймдыр, белмим инде. Аңлашылды. Шулай яшибез инде. Инде кызда кирәктер дигән уйда булгалы инде, бәлки Гөлинәгә бер дус булыр, сердәше булыр дип әйе. Чөнки кыз белән ана арасында бит инде үзенә күрә бер мөнәсәбәт бар. Карарбыз әле. Тормыш күрсәтер. Насыйп итсә Ходай. Насыйп итер, әйе. Әйе, үзегез аны илһамландырыр өчен нәрсәләр эшлисез? Ул да бит иҗат кешесе, аңа да илһамлану кирәк. Бу нишле безне? Кинога барып кайтабыз, паркларда йөрибез. Шул булса, бәлки... Шул җитә инде аңа дисеңме? Юк, мин үзем ул яктан бәлки онытыламдыр да. Ансы да бар инде минем яктан. Тик сизенә башласам, берәр нәрсә сизенә башласа? Яисә берәр... Юк, менә игътибарсызлыгымны сизенә башласам, мин инде яисә тортып кайтам, бер тәмнәй биреп кайтам, шунда бер кая чыгып керәбез, урап киләбез, серләшеп киләбез. Менә шулай яшибез инде. Әйе, бәхетле булыгыз инде. Үзеңне кайсы яктан үрнәк дип саныйсың? Үрнәк? Мин? Белмим. Алай бик...
Әле нәрсә үземне мактанырлык кеше дип әйтә алмыйм, дөресен Жигинде, әйткәндә. син сәләтле җырчы, син җырлар авторы. Син мөмин мөселман. Ну, үземне үрнәк дип әйтә алам нәрсәдә. Ну, мин кешегә бик бәрелергә яратмыйм. Мин менә бер нәрсә, бер шундый бер ситуация булса, мин ул калдырам ул ситуацияны. Конфликтлы кеше. Конфликтлы кеше түгел, әйе. Мин аны бәлки хәзер әйтәм, менә хәзер әйтәм, шулай итеп әйтәм дип уйлыйм да менә хәзер. 5 минуттан яисә 10 минуттан мин аны ярый әле әйтмәгәнмен дип әйтеп куям. Менә ул якта кеше белән дә, кеше дәгән бәлки соңыннан кире кайтырга мөмкин. Ярый инде, ул ситуациядә мин дөрес булмаганмын дип гафу итенергә дә мөмкин. Шул вакытта мин менә бит ничек матур чыктык, ярый әле матур, ярый әле каты бәрелмәгәнмен, ничек матур чыктык, дус булып калдык дип тә дип уйлап куям. Менә ул якта мин үземне шул ягым минем бәлки мактанырлыктыр да, кешегә бәлки бер төрле Сабыр булу, улы җанлы булу кешегә. Әйе. Күңелдән нәрсә өчен ялкынланып яшисең, менә пафос белән әйтеп кара әле. ялкынланып, Әйе. нәрсә белән ялкынланам, мин нәрсә белән ялкынланам. Алдагы тормыш белән ялкынланабыз инде. Булыр әле дип. Мәсәлән, менә мин бит инде пафос белән шуны әйтәм. Менә Әйе. мин Хозур ТВ телеканалы яшәсен, чәчәк атсын өчен, хәтта бушка эшләргә дә ризамын дип мин менә пафос белән әйтә алам. Син нәрсә әйтә аласың менә Мин шулай? нәрсә әйтә алам? Пафос белән әйтеп кара әле. Пафос белән. Минем татар җәмгыятенең эстрада өлешен әзрәкне байтасым килә. Ул яктан без менә эшлибез. Ул яктан минем өчен үрнәк ул Казахстан эстрадасы, Үзбекстан эстрадасы. Әлбәттә, безнең Авропа эстрадалары миңа бик мине илһамландыра. Менә минем татар эстрадасы, ул теге паркка чыктың да, клип төшердең дә, аны акча түләдең дә, Ротациягә бирдең түгел. түгел. Менә иҗат ягыннан, музыка ягыннан, бәлки шул ук думбра кушып, курай кушып, нидер бер яңа ритмнарда безнең татар музыкасын, татар музыка өлкәсен әзрәк кенә күтәрү, Яңа дәрәҗәгә. яңа дәрәҗәгә күтәрү белән, шуның белән янам дип мин сиңа шундый җавап бирә алам. Кабул иттек, рәхмәт. Кояшлы кәйф булсын өчен нишләргә кирәк? Кояшлы кәйф булсын өчен. Менә урамга чыгасың, җәяү барасың. Кояш яктырта, чыпчыклар сайрый. Каршыңа чибәр-чибәр кешеләр бара, елмаялар, балалар чабып йөри. Агачлар яшел. Яшел түгел. Яисә яшел түгел, кыш булса да, ноябрь булсынмы, декабрь булсынмы, кыш булсынмы, барыбер һәрбер нәрсәдә мин күрәм яхшылык, һәрбер нәрсәдә күрәм яктылык күрергә тырышам. Хәтта кайчакта бер теге моңсу булып китсә, мин берәр матур җыр тыңлыйм, ул минем күңелемне күтәрә, наушниклар тыгасың да, урамнан барасың, шул җырны тыңлап, менә бөтен дөнья инде яктырып китә. Инде барысы да бүтән нидер буяулар белән буяла башлый. Илгиз, син бик позитив кеше, бөтен нәрсәдән матурлык табучы, илһамланучы, ниндидер бер саф күңелле, ихлас күңелле адәм баласы. Менә шушы ягыңда синең үрнәк булырлык. Үрнәк алырлык чыннан да. Бүгенге тапшырыбызга килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Иҗатыңда да уңышлар, гаилә иминлеге, исән сау бул, тагы очрашырга язсын, Алла бирсә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, чакырыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта җырчы, җырлар авторы Илгиз Шәйхрәзиев булды. Без сезнең белән сау булашабыз, исән сау булыгыз.